Исәнмесез укучылар. Үткән дәресләрдә урта гасырларда шәһәрләр һәм һөнәрчелек барлыкка килүе турында сөйләштек. Бүгенге тема урта гасырларда сәүдә булыр. Урта гасырларда сәүдә табышы авыр һәм хәвефле эш була. Авыллар шәһәрләр арасында йырткыч җанварлар һәм юлбасарлар мыжлап торган. Йырып чыга алмаслык урманнар ята. Юллар тар, таш җәелмәгән, үтә алмаслык баткаклык белән капланган була. Ул заман кешеләре әйткәнчә, кәләш утырган арба мәет озата барганына бәрелми үтеп китәрлек юл гына яхшы дип санала. Җиргә төшкән, яисә караптан агып килгән товар бу җир хуҗасының табышы исәпләнә. Шуңа күрә йөктән төшкән, югалган дигән сүзләр йөри. Феодал биләмәләре аша узу, күперләрдән һәм кишүләрдән файдалану өчен күп тапкырлар пошлина түләргә кирәк була. Феодаллар кайвакыт күперләрне кыры урыннарга салып куялар һәм сәүдәгәрләр йөкләреннән күтәрелгән тузан эчендә түләү таләп итәләр. Талаучылардан саклану һәм бер-берсенә ярдәм итү өчен сәүдәгәрләр союзларга, гильдияләргә берләшә. Җыелышларда гильдия әгъзалары җитәкчеләрен сайлап куялар. Сакчылар яллыйлар, уртак казнадан бер-берсенә булышалар, үзара ширкәтлек төзиләр. Анда бер яки берничә сәүдә операциясе башкару өчен компаньоннар булалар. Европада натураль хуҗалык саклана. Ләкин акрынлап эшләнмәләр базарда сату өчен җитештерелә башлый һәм алмаштырыла торган товарлыклы хуҗалыкта үсеш ала. Сәүдәнең җанлануы юлларның яшыртуын таләп итә. Бу дәүләтнең хәрби һәм административ ихтыяҗлары өчен дә мөһим була. Кайбер илләрдә корольләр төп юлларга таш җәяргә боера. Елгалар аша чыдам күперләр салалар. Авыр йөкләрне хәзер ат сыртларында түгел, арбаларда ташыйлар. Товарларны елга һәм диңгез юллары буйлап илтү арзанрак һәм уңайлырак була. Җилкәннәрнең камилләшүе сутныларга җиляннан һәм хәтта каршыдан искәндә дә хәрәкәт итәргә мөмкинлек тудыра. Көнчыгышка уңайлы сәүдә юлларына Италиянең Венеция һәм Генуя шәһәрләренең сәүдәгәрләре ия була. Бу шәһәрләр гасырлар дәвамында Византия белән үзара көндәшлек итә һәм сугышып яши. Венециядә һәм Генуяда мөстәкыйль шәһәр республика була. Аларда власть корабль флотилияләре, дистәләгән йорт, складлар һәм кибетләре булган бай сәүдәгәрләр кулында була. Көнчыгышта сәүдәгәрләр бай европалылар өчен табыш китерә торган зиннәтле әйберләр һәм тәмлеткечләр сатып ала. Тәмлеткечләрне аптека үлчәүләрендә үлчәп, кичкенә порцияләрдә саталар. Урта гасырларда бик бай кешене юкка гына борыч капчыгы дип атамыйлар. Балтык һәм Төньяк диңгезләре аша көнчыгыш Европага әһәмиятле сәүдә юллары уза. Биредә башка товарлар, тыз, җәнлек тирисе, йон, балавыз, агач, тимер өстенлек итә. Бу сәүдәдә Русның Новгород шәһәрләреннән алып, Англия башкаласы Лондонга кадәр булган Төньяк Европа шәһәрләре һәм илләренең сәүдәгәрләре катнаша. Гаять зур халык ара ярминкә урнашкан Брюгге шәһәре Төньяк сәүдә үзәге була. 14-нче гасырда 70-тән артык немец сәүдәгәрләре үз милкен саклау һәм сәүдәдән көндәшләрен кысрыклап чыгару өчен Ганзага берләшәләр, ягъни союзга, ширкәткә. Ганзаның башка илләрдә филиаллары да була. Новгород, Брюгге, Лондон һәм башка шәһәрләрдә Ганза сәүдәгәрләре яхшы ныгытылган сәүдә сарайлары, факториялар тота. Мондый сарайларда торак һәм хезмәт биналары, амбарлар, складлар, ширкәү торгызалар. Зур флоты булган Ганза еш кына корал көче белән күрше илләрдә сәүдә итү өчен файдалы шартларга ирешә. Пиратлар белән килешә. 15-нче гасыр ахырына кадәр Ганза үзенең берләштерелгән куәтле флоты белән Балтык сәүдә регионында икътисади яктан да, сәяси яктан да өстенлек итә. Европада иң җанлы сәүдә урыннары ярминкәләр була.
Анда төрле илләрдән килгән йөзләгән ире сәүдәгәрләр катнаша. 13-нче гасыр ахырына кадәр Франциянең төньяк көнчыгышындагы Шампань графлыгы ярминкәләре аеруча дан тота. Алар ел әйләнәсе диярлек дәвам итә. Аннары Брюгерда ярминкә башлана. Халыкара ярминкәләрдә Европа товарлары да, көнчыгыштан китерелгәннәре дә сатыла. Ярминкәләрдә халык күп була һәм ул гөр килеп тора. Сәүдәгәр кибетләреннән ерак түгел акча алмаштыручылар өстәле куела. Чөнки һәр илдә төрлечә сугылган һәм төрле авырлыктагы акчалар йөри. Акча алмаштыручылар югары процентка акчаны бурычка да бирәләр. Шулай итеп алар ростовщикларга әйләнәләр. Акча алмаштыручылар һәм ростовщиклардан 14-15 гасырларда беренче банк хуҗалары килеп чыга. Банкирлар акчаны сакларга алалар. Сәүдәгәрләргә акчаны бер илдән икенче илгә күчерәләр. Сәүдәгәрләр һәм банкирлар кулында шактый зур байлык туплана. Еш кына алар корольләр һәм феодалларга да бурычка күп акча биреп торалар. Иң беренче банклар Төньяк Италиядә, Ломбардиядә барлыкка килә. Хәзер урта гасырларның төп милке күчемсез милек белән бер рәттән, шәһәрдә барлыкка килгән күчемле милектән торган сайын зуррак әһәмияткә ия була бара. Акча натураль хуҗалыкның акрынлап бетүенә китерә. Шуның белән бергә кешеләрнең тормыш, көн күреше, үз-үзләрен тотышы да үзгәрә. Укучылар, урта гасырларда сәүдә темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.